Вот это как раз одна из тех самых групп, которая могла бы... Здесь могли бы быть детки, но она пока пустует. Истачи авылында быелның гыйнварыннан ачылган яңа балалар бакчасы бу. Шәһәрнекеннән ким түгел. Уенчыклар, интерактив такталар, уку әсбаплары, яңа җиһазлар бар да бар. Тик монда тәрбиячеләр җитми. Бүген үк 10 мөгаллимне эшкә алырга әзерләр. Без шундый матур балалар бакчасында яңа тәрбиячеләрне көтеп калабыз. Кеше тәрбиячеләр, ягъни нянялар алтау кирәк диләр. Алар булмагач, өстәмә 2 төркемне ача алмыйлар. Шуңа күрә кайбер бүлмәләр гомумән буш. Ачылган төркемнәрдә эшләүче тәрбиячеләр нормадан 2 күбрәк баланы карый. 6 сәгать урынына 12 сәгать иртәдән кичкә кадәр эшлиләр. Бакча җитәкчелеге мөгаллимнәр кытлыгын авылга кадәр автобус йөрмәү белән аңлата. Әгәр транспорт булса, якын тирә авыллардан да, Биектауның үзеннән дә килеп эшләрләр иде диләр. Әлегә үз машиналары булганнар гына эшкә йөри. Мин үзем Совет районында яшәсәм дә, монда минем юлга да ярты сәгать вакыт китсә дә, мин 1 минут та уйламадым, эшләргә кирәкме икән, монда юкмы икән дип. Чөнки монда бик матур яңа балалар бакчасы, бик яхшы тату коллективта эшләү минем өчен ул бик мөһим. Коллектив тату, бакча яңа, балалар күп. Бакча җитәкчелеге генә тәрбиячеләрне кайдан табарга дип баш вата. Истачи авылыннан, безнең балалар бакчасыннан автобус җибәрсәләр, тәрбиячеләр тизрәк табылыр дип ышанып калабыз. Биектау районы хакимиятендә проблеманы беләләр. Аны шишу мәсьәләсе Истачига илтүче юлны кайчан кулланылышка тапшыруга бәйле диләр. Нами руководством района было на наших совещаниях это обсуждено. Без район җыелышларында бу мәсьәләне һәр даим күтәрәбез. Хәзер анда юл төзелеше бара. Аны кулланылышка тапшырганны көтәбез. Аннан соң җәмәгать транспорты җибәрәчәкбез. Пермики белән Истачи авылы арасы 2 чакрым ярым. Анда хәзер юл салалар. Ул булмагач, автобус Биектаудан Пермикигә кадәр генә килә. Төзелеп биткәч, маршрутын озынайтачаклар. Балаларны әти-әниләр якын тирә авыллардан да китерә алачак. Мы купили дом вот недалеко на высокой горе. Без Биектауда йорт сатып алдык. Башка балалар бакчасына туры килдек. Анда урын юк. Миңа күршеләр бу бакчага йөртергә киңәш бирде. Бакчасы бик әйбәт, тик менә тәрбиячеләр җитмәү генә борчый. Биектау районы хакимиятендә әйтүләренчә, юлны ноябрьгә төзеп бетерәчәкләр. Шуннан соң автобус җибәрергә тиешләр. Бакча җитәкчелеге һәм ата-аналар вәгъдә вакытында үтәлер дип өметләнә. Шулай булмаса, хәзерге тәрбиячеләрнең дә эш күп дип гариза язуы ихтимал. Фәризә Мәҗитова, Юлия Гоголева, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.